Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гүлназ Гизатуллина, исәмсез. Бүгенге программада. Үзебезнекеләрне ташламыйлар, Габдрахманлылар махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтүләрен дәвам итә. Бу банкның куркынычсызлык хезмәте мошенниклар тузагына эләгүчеләр саны кимеми, пенсионер ханым 4 миллион сумнан артык акчасыннан кулак капкан. Татарстан һәм күрше төбәкләрдән 60 хаваскәр спортчы Акбуры узышында очрашты. Кемнәр үзләрен сынап карады. Әлмәтләр махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм күрсәтүләрен дәвам итә. Октябрьдән алып яңа елга кадәр Габдрахманлылар мобилизацияләнгән якташлары өчен 150 мең сумнан артык акча җыйган. Быелдан авыл халкы җылы киемнәр, көнкүреш кирәк-яраклары, инструментлар җыюга керешкән. Бүгенге көнгә битараф булмаган Габдрахманлылар 120ләп төрдә кирәк-яраклар белән складны тулыландырды. Одеяло, берцы приносят. Сапоги резиновые также. Ойгөл Мананголова төп эшеннән көн сайын мәдәният йортына ашыгам. Кичке 5-ка кадәр ул балалар бакчасында тәрбияче булып эшлим. Соңра кичке 8-га кадәр мобилизацияләнгән авылдашлар өчен посылкалар кабул итәм. Абдрахман авыл мәдәният йорты хәзер үзебезнекеләрне ташламыйбыз штабы бүлеге буларак эшлим. Әлегә складта 120дән артык кирәк-ярак җыелган, әмма исемлек даими рәвештә тулыландырыла. Чираттагы тартманы китергәч тә, Ойгөл һәм аның ярдәмчеләренә киләсе партияны барларга кирәк була. Принесла я 6 одеял и средства защиты, одежду. Осия Сафина Габдрахман ветераннар советы әгъзасы күзен авыл халкы мобилизацияләнгән якташлар өчен акча җыюны оештырганда уртак эшкә беренче өлешен кертәм. Соңра хезмәттәшләре белән бергә хәрбиләрнең гаиләләренә ярдәм итүдә дә катнашам. Узган елның октябрьннән җирле мәдәният йорты волонтерлары 150 мең сумнан артык акча җыеп, матди ярдәмне махсус зонага заткан. Февраль аенда кирәк-яраклар җыюга керешкәннәр һәм әлеге изге гамәлне алга таба да дәвам итәргә телиләр. Әлмәттә яшәүче хезмәт ветераны Ярослав Вакулов 90 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. 60 ел дәвамында ул нефть тармагында хезмәт куйган һәм бораулы эшләре технологиялары үсешенә зур өлеш керткән. Юбиляр 33 елның 27 февралендә Львов өлкәсендә дөньяга килә. Нефть техникумын, нефть һәм газ сәнәгате институтын тамамлый. Юллама буенча Әлмәт Бурнефть трестының бораулау конторасына эшкә урнаша. Бораулаучы ярдәмчесе, бораулаучы мастер булып эшлим. Сүриягә хезмәт командировкасына барам. 71 елдан Татнефть берләшмәсе аппаратында бораулау буенча җитештерү бүлеген җитәкли. Ярослав Вакулов 96 елда лаеклы ялга чыга һәм Әлмәт нефть институты доценты булам. Аның 40-ка якын басмасы, гамәли фәнни хезмәтләре һәм уйлап табулары бар. Губкин премиясе лауреаты, СССР ВДНХ-сының 6 бронза һәм 1 көмеш медаль иясе. Ветеранга 90 яшь тулды. Юбилей белән аны Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов котлады. Ярослав Вакуловның күп еллык хезмәте күп санлы бүләкләр белән билгеләнгән. Алар арасында хезмәт батырлыгы өчен хезмәт ветераны медальләре, хезмәт кызыл байрак ордены бар. Ул ТАССРның атказанган нефтчесе һәм Татарстанның мактаулы нефтчесе. Пассажирлар ташу һәрвакыт автоинспекторларның аерым игътибар үзәгендә. Узган ел Әлмәт районында автобус йөртүчеләр гаебе белән 2 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Нәтиҗәдә 3 кеше зыян күргән. Быел фаҗигаләр әлегә күзәтелми. Автоинспекторлар фикеренчә, бу тематик рейдларны туктатырга сәбәп түгел. Юл патруль хезмәте экипажы белән бергә автобус операциясендә безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Хокук сакчылары машинаның юл хәрәкәтендә катнашу хокукын раслаучы гамәлдәге диагностик карта һәм пассажирлар йөртү өчен лицензия булуын тикшерә. Айдар Ибраһимов 82 елдан руль артында. Ул вахта автобусы, нефтчеләр бригадаларын йөртә һәм бер көн эчендә район буенча диярлек 200 км ара уза. Гадәттә аның автобусы халык белән тула, бер генә буш урында калмый. Әлмәт районы территориясендә юл хәрәкәтләрен профилактикалау максатында автобус профилактик чарасы үткәрелә. Пассажирларны законсыз йөртү фактларын булдырмау, лицензия таләпләрен үтәү, автобусларның техник торышын, тизлек режимын саклау, пассажирларның куркынычсызлык каешларын куллануына һәм йөртүчеләрнең таләпләргә туры килүенә аерым игътибар бирелә. Су-5 бөҗрасы автоинспекторлар еш кына поста торучы урыннарның берсе. Биредә иң тыгыз транспорт агымы исәпләнә. Рейд исеме үзе үк сөйли. Юл тәртибе сакчыларының игътибар үзәгендә уртача һәм зур автобуслар. Узган ел Әлмәт районында автобус йөртүчеләр гаебе белән 2 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 3 кеше зыян күргән. Операция вакытында автоинспекторлар 16 автобус тикшерде һәм 2 хокук бузучыны ачыклады. Машина йөртүчеләр куркынычсызлык каешын эләктерергә оныткан. Ел башыннан юл тәртибе сакчылары пассажир транспортын йөртүчеләргә 30-га якын штраф салган.
Бу банкның куркынычсызлык хезмәтем. Сезнең счеттан акча алу омтылышы теркәлдем. Бүгенге көндә иң еш очрый торган схемаларның берсе шулай башлана. Беренче чиратта ышанычлы пенсионерлар алданам. Чираттагы яңа очракта шуны раслыйм. Лениногорскида 74 яшьлек хатын-кыз кыргылдарларга зур суммада акча күчергән. Очень стыдно за свою глупость. Очень стыдно. Пенсионер Людмила Монакова үз йөзен һәм исемен яшермичә мондый интервьюларга ризалашкан аз сандыларның берсе. Гәрчә ханымга үз тарихын сөйләү җиңел бирелми. Телефон мошенниклары турында ул күп тапкырлар ишетә, әмма үзе дә шулар кармагына эләгәм. Ханымга банкның кайнар линиясына охшаган номердан шалтыраталар. Бу мошенникларның яңа технологиясе. Билгесез кеше үзен куркынычсызлык хезмәткәре дип таныштыра. Ышанычлы тавыш һәм сүз әйтергә ирек бирмәүче сөйләм хатын-кызның фикерен чуалта. Ул банк федераль куркынычсызлык хезмәте белгечләре мошенниклар белән телефон спектаклендә катнашам. Соңра һөҗүм итүчеләр акчаларны куркынычсыз счетка күчерергә тәкъдим итә. У вас подключено вот такое-то приложение? Я говорю, я посмотрю. Я говорю, моим телефоном командовала внучка. Я не знаю, что. Ну вот, войдите туда, все это мне продиктовали. Я все везде вошла. Приложение установила, через которое, видимо, они все и посмотрели. Ханым даими рәвештә мошенниклар белән элемтәдә торам. Аларның барлык күрсәтмәләрен үти банкларга барам. Акчаларын ала, билгесез реквизитлар буенча акчаларны күчерәм. Мошенникларның хәйләле юлы бик гади. Корбанга ярдәмендә алар акчаны бер счеттан икенчесенә күчерәм. Людмила Геннадьевна исә 600 мең сумга якын акчасын югалтам. Мошенниклык факты буенча полициядә җинаятьче кузгатылган. Хокук бозучыларның шәхесләре, вакыйганың нечкәлекләре ачыклана. Казанышлар учышым, Әлмәттә авиамодельләштерү буенча республика ярышлары уздым. Татарстанның 5 районыннан 50-гә якын катнашучы ераклыкка һәм төгәллеккә планерлар очырдым. Үзенчәлекле очышларны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Якынча траекторияны чамалап, Батыр Канзафаров планер моделін ұшыртып жіберем. Ул исә жеңіл генә билгеләнгән урынга барып җитәм. Биеклеге, ераклыгы һәм тарту көче буенча үзара ярышырга 4-нче мәктәптә Татарстанның 5 районыннан 50-гә якын катнашучы җыелдым. Яшь техниклар станциясендә тәрбияләнүче 11 яшьлек Батыр төрле эшләнмәләр ясарга ярата. Кичерәк чакта кошлар өчен җимлекләр ясаган. Әтисе аңа үз сәләтен юнәлдерү юлларын күрсәткән һәм үсмер авиамодельләштерү белән мавыккан. Хәзер Батыр Бөгелмә, Зәй, Түбән Камада узган ярышларда дистәләгән җиңүләр яулаган. Уңышлары байтак, яшь модели сүзләре буенча планер бөркет исеме белән юкка гына аталмаган, ул аеруча төзүче. Тәҗрибәле авиамоделист Григорий Китаев кайчандыр яшь техниклар станциясенә бала чагында килә. Хәзер инде үзе педагог. Әлмәт төзәтү идарәсендә озак еллар эшләгәннән соң пенсиягә чыга һәм үсмерләрне планер модельләр төзергә өйрәтә башлый. Аның түгәрәгендә 70 бала шөгыльләнә. Ярышларда команда белән дә шәхси зачетта да ярыштылар. Батыр Канзафаров ераклыкка очыш номинациясендә җиңүче булды. Иң төгәл очышта Зәйдән Олег Чербаков танылды. Үз зачетында яшь техниклар станциясеннән Эмир Насыров модельне катапульт аша ераклыкка җибәрүдә беренче урынны яуладым. Команда беренчелегендә тренер Григорий Китаев командасы җиңде, икенче урында Зәй командасы, өченчелек Түбән Камалыларда. Сүзсез дә аңлашу, биюләр һәм бүләкләр Лениногорскида студентлар арасында сөю музыкасы дип исемләнгән муниципаль бәйге уздым. Чарада 5 пар катнашты. 5 егет һәм 5 кыз бәйге биремнәрен үтәп үзләренең хисләрен сынап карады. Иңелек катнашучылар иркен формада визиткалар тәкъдим иттем. Кыска вакыт эчендә алар үз парлары, уртак кызыксынулары һәм хоббилары турында сөйләдем. Икенче конкурс яралы йөрәк дип аталды. Яшьләр кагаз кисәкләреннән йөрәк рәсемен җыйдым. Кира белән Кирилл 2 ел чамасы таныш, әмма очрашмыйлар. Егет әйтүенчә, дус кызының гадәти булмаган конкурста катнашу теләгеннән баш тарта алмаган. Сынаулар яшьләрне якынайтты һәм бер-берсе турында күбрәк белергә булышты. Мине аңла конкурсында егетләр кызларга кая чакыруларын сүзсез аңлаттым. Интеллектуаль бәйгедә алар тәкъдимнәрдән дөрес җаваплар сайлап, мәкаләләрнең ахырын искә төшердем. Бию батылында исә һәрберсе хәрәкәт итү җаен тапты. Бер-берсенә мактау сүзләрендә кызганмадылар. Аларны күбрәк атау отышлырак иде. У тебя прекрасные глаза, она их любит, твои прекрасные глаза, а вы сметы. Нәтиҗәдә музыка сәнгать педагогика күллияте студентлары Эмиль Зиевтинов белән Дарина Юнусова 3нче урынны яуладым. Алар алып баручылардан махсус призга да лаек булды, чөнки тормышта да бер-берсенә гашык. 2нче урында политехника күллиятеннән Кира Астафьева белән Кирилл Фаустов, нефть техникумыннан Радмила Такмачева белән Леонид Захаров җиңүче булып танылды.
Әлмәт Татарстан һәм күрше төбәкләрдән 60 хәвәскәр спортчыны Ак Бүре кышкы йөгерешенә җыйдым. Икенче ел рәттән яшьләр катлаулы участок буенча ярышта үз көчләрен сынап карадым. 2022 ел белән чагыштырганда быел катнашучылар саны да арткан һәм турнирның географиясе киңәйгән. Йөгерешчеләргә чокыр һәм калкулыклар буенча 13 һәм 21 километр ара буйсындырырга туры килде. Ребята, у нас есть один заяц, просьба догнать его. Если догоните, можете делать с ним все, что хотите. Но он быстро бегает только. Ак Бүре йөгерешенә Владимир Полин үз командасын Чаллыдан алып килгән. Үзе дә йөгерергә булган. Ярышны оештыручылар аны пейсер итеп билгеләгән. Ягъни вакытны чагыштыру өчен тәгаенләнгән спортчы. Йөгерештә катнашучыларга 13 һәм 21 километрлы 2 дистанция тәкъдим ителде. Никита Пурлянов та кышкы сукмаклар буенча узарга булган. Әлеге кышкы йөгереш аның өчен беренчесе. Никита геолог, салкыннарда аңа еш булырга туры килә. Соңгы 3 елда йөгерү белән шөгыльләнә. Ак Бүре икенче тапкыр уздырыла. 2023 елда катнашучылар саны 40-тан 60-ка кадәр арткан. Географиясе да киңәйгән. Элек хәвәскәр спортчылар күбесенчә Әлмәттән һәм күрше тирә шәһәрләрдән булган. 3, 2, 1, алга! Әлеге ярыштарга Самара өлкәсе, Мари Эл һәм Удмуртия республикаларыннан йөгерешчеләр теркәлгән. Турнир хуҗаларын исәпләмичә, Бөгелмә, Зей, Казан һәм Яршаллы да Татарстандан яклады. Молодцы! Владимир узган ел Әлмәттә катнашучы буларак килгән. Бу юлы үзе өчен генә йөгерде һәм 13 километр араны сайладым. Маршрутны сәгать ярым эчендә үттем. Теркәлгән булса, Владимир өченчелекне яулап узган ел нәтиҗәләрен кабатлаган булыр иде. 21 километрлы дистанция өчен катнашучыларга 5 сәгать вакыт бирелде, әмма йөгереш кичкә кадәр сузылмады. Финишка килүчеләр медальләрен төштән соң ук алды. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.